1000'den артык сәлкеш, 100-ге якын әйдаман, Сәләт биләр форумының 5-нче сменасы Татарстаннан һәм Россиянең 32 төбәгеннән шул кадәр кешене үзенә җыйган. Әлеге смена мәгълүмати технологияләргә багышлана. Моннан тыш иҗат, медиа, лидерлык сменалары бар һәм аларның барысы бергә 6000-дән артык сәлкешне кабул итә. Хәзерге смена белән бүген Рөстәм Миңнеханов таныша. Президент лагерь территориясе буйлап сәяхәтен балалар белән аралашудан башлый. Олга таба шатырлар белән танышалар. Монда мисал өчен санак лабораториясе. Балалар роботлар белән ярыша. Biz балаларга программалаштыру, робототехника, график дизайн, 3D модельләштерү буенча дәресләр үткәрәбез. Хәзерге вакытта монда робототехника буенча мастер-класс үтә, ustaхана үтә. Biz монда робот сабантуй үткәрәбез. Форум буларак Сәләт биләр соңгы 10 елда эшли. Моңа кадәр фестиваль форматы гамәлдә иде. Ел сайын аның инфраструктурасы яңара. Яңа арт-объектлар өстәлә. Спорт уеннары өчен мәйданчыклар төзелә. Бутчы дигән уенда президент та катнашып карады. Шушында ук танылган спортчылардан мастер-класс алырга мөмкин. У меня есть своя школа, своя группа. Минем үз шахмат мәктәбем бар. Мондагы балаларны да шахмат серләренә өйрәтергә чакырдылар. Әле бер генә курс биреп өлгердем. Рөстәм Миңнеханов исә балаларны сәламләп соңгы берничә елда Сәләтнең үсүенә басым ясый. Телебезне, гореф-гадәтләребезне, мәдәниятебезне сакларга һәм сезгә, яшьләргә киләчәктә бу безнең милләтнең булган көчен киләчәккә дә алып барырга. Президент сәләтлеләр белән түгәрәк өстәл янында да аралашты. Биредә аңа оешманың үзенчәлекләре турында сөйләделәр. Әйтик, Сәләт лагерьләрендә танышып, гаилә корган парларның инде үзләренең балалары Сәләт алымнарында ял итә икән. Асылташ мәктәбендә шулай ук Сәләт активистларының балалары һәм Сәләттә туган гаиләләрнең шулай балалары безгә кушылалар һәм безгә киләләр. Тагын бер үзенчәлек Сәләт форумнарында адымнар күп телдә белем бирүче мәктәп укучылары да ял итә, белем ала. Мәктәпләрнең үзләрендә Сәләт класслары ачылган. Әлегә алар 4. Президент киләсе елга соннарын арттырырга кушты. Bizden katılımcılar bik köp. Uzgan iyul ayındагы forumda монда безнең мәктәбездән шәхсән 140 бала катнашты. Демәк, алар шушы мәктәпкә кайтуга, алар менә шушы монда үстергән фикерләр белән кайта. Форумда ял итүче балалар саны елдан-ел арта. Татар мөхите монда бар әлбәттә, көне буе татар җырлары, барыбыз да татарча аралашабыз. Биләр аның үзенең атмосферасы бар. Әлбәттә шул атмосфера өчен килә. Бик шатмын монда килүем, монда бик күңелле. Сәләт ул дуслар, алар бик күп дуслар табалар һәм Сәләттән тыш тагын шул дуслар белән бергә. Әйдәманнар, остазларны карасак, аларның күпчелеге үзләре Сәләттә бала булып катнашкан, хәзер Сәләткә кайталар, тәҗрибәләре белән бүлешәләр. Сәләт форумын җәй көне генә түгел, ел дәвамында оештыру турында да фикер яңгырады. Әлегә аларның Татарстанда 25 аланнары бар. Алексеевский районыннан Рания Абдрахманова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы.